Эфирден алыклар вакытта студияда Алсын Нуриева исәмсез. Бүгенге чарылышның төп темалары. Носик почистить, да, то есть и влажные уборки дома, почаще меняйте постельное белье, досна душ. Җәйге аллергия, агач һәм чәчәкләр сиркәләреннән ничек сакланырга? Курыктым, куркыныч булды. Төрле кеше бар бит, төрлечә каршы алалар. Хәзер инде менә 12 ел почти ничек үтеп киткәнен дә сизми калдым. Һөнәр генә түгел, күңел халәте. 8 июнь социаль хезмәткәрләр көне. Алдагы елныкы белән бу елныкы бер вакытта да бер төрле булмый. Ел сайын үзгәчә була. Без үскән чакта бер төрле, менә хәзер яшьләр, балалар үскән чагында хәзер вообще икенче төрле. Бар яме әле дә кечкенә авылларда саклана. Республиканың көньяк көнчыгышында Сабан туйлары узды. Җәй, кояш, яшеллек, кызганычка каршы кайбер кешеләр өчен елның бу ямьле чоры бик күңелсез кичерешләр белән бәйле. Сирке аллергиясе, поленоздан интегүчеләр агач үсемлекләр чәчәк аткан вакытны авыр кичерә. Шуңа да аллергиягә бирешүчеләргә кичекмәстән саклану чараларын күрергә кирәк дип белгечләр. Алар хакында тулырак безнең төшерү төркеменә табиб-аллерголог сөйләде. Көннәр җылыткач агачлар, үсемлекләр чәчәк ата һәм аларның сиркәсе җил белән таралып, сулыш органнары һәм күзләр аркылы организмга үтеп керә башлый. Күпчелек очракта кешеләр тупыл мамыгына аллергия дип уйлыйлар, ләкин чынлыкта мамык бу вакытта сиркәне үзенә җыеп эчеп йөри торган төп транспорт ролен үти. Кемнеңдер иммунитеты аллергенга бик сизгер була. Нәтиҗәдә күзләр кызара, яшь ага, борынның лайлалы тышчасында кычыту күзәтелә. Төшкерү барлыкка килә. Елда салкын тиюгә сылтап, кайберәүләр белгечләргә күренүне кирәк санамыйлар. Многие, как и обычные люди, и врачи могут... Күп кенә кешеләр дә, табиблар да аны гадәти инфекция дип уйлап бераз буталырга мөмкин. Инфекция кебек дәвалый башлыйлар һәм нәтиҗәсе юклыгын күрәләр. Игътибарга лаек икенче нюанс, ел саен билгеле бер вакытта шушы симптомнар барлыкка килүе. Әгәр дә алар бер сезонда барлыкка килә һәм дарулар кабул итүдән эффект юк икән, димәк табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Если они это все, вот эту цикличность именно увидели, что эффекта от этих лекарств нет, конечно, нужно обратиться к врачу. Нәтиҗәдә гайморит, үлекле конъюнктивит, бронхиаль астма кебек җитди авырулар барлыкка килә. Шуңа күрә югарыда телгә алынган билгеләр вакытында тән температурасы югары булмаса һәм бу халәт атнадан артык күзәтелсә, табиб-аллергологка барырга кирәк. Башта гадәттә аллергия бер генә төр сиркәгә була дип белгечләр. Вакытында дәваламасаң, башкаларына да барлыкка килә. Мы наших пациентов учим, как себя вести в таких случаях. Без пациентларны мондый очракларда үзеңне ничек тотарга икән өйрәтәбез. Бу гипоаллерген көнкүреш булдыру дип атала. Без үз тирәбездә уңайлы шартлар тудырырга, аллергеннар белән элемтәләрне минимальләштерергә тиеш. Барыннан да бигрәк бу өйгә кагыла. Тәрәзәләр ябык булырга тиеш, урамнан кергәч борынны юарга, душка барырга кирәк. Даими дымлы җыештырулар, юрган тышларын алмаштыру булырга тиеш. Пускать носик, почистить, да, то есть и влажные уборки дома, почаще меняйте постельное белье, досна душ. Җәйнең тәмен туеп табигать кочагында ял итәсегез килсә, хәстәрен алдан ук күрү мөһим. Аллергиядан интегүчеләр өчен аллергоспецифик иммунотерапия дип аталган дәвалау ысулы бар. Аны гадәттә көзен башлыйлар һәм ул берничә айга сузыла. Бөртекле культуралар һәм агачларның сиркәләрен җил дистәләгән километрларга кадәр таратырга мөмкин. Аның индексын онлайн карталар һәм кушымталар аша тикшереп була. Мисал өчен, әлеге минутларда Әлмәт районында бөртекле культураларның активлыгы зур, ә менә юкә һәм каен сиркәсенең активлыгы түбән. Иммунитет сиркә аксымнарын туклану продуктларыннан алынган аксымнар белән бутарга мөмкин. Шуңа аллергия кичегән вакытта диета саклау да мөһим. Белгечләр бал, чикләвек, алма, чия, персик, абрикос, кишер ашамаска киңәш итә. Бүген илебездә социаль хезмәткәр көне. Бу улы йөрәкле һәм чиксез түземле кешеләр бәйрәме. Безнең киләсе сюжет картлар турында кайгыртуны һөнәр итеп кенә сайлап калмыйча, йөрәк кушкан максат эшенә әверелдергән кешеләр турында. Ланда Шәмсиева 12 ел инде өйдә хезмәт күрсәтү бүлегендә эшли. Көн саен ул азык-төлек һәм дарулар гына түгел, ә кешечә гади аралашу кирәк булганнарга ашыга. Аның белән бергә картларга кунакка хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанова да барып кайтты. Я устроилась в сентябре, будет 12 лет. Как пришла первый раз
к тете не пришла. Мы с ней уже вместе почти 12 лет. В этом году ей в июле исполнится 95 лет. Алла берса. Азык-түлек китерү, фатирны чистарту, ризык әзерләү бу социаль хезмәткәр эшенең башлыгына. Ландыш Шәмсиеваның эш көне минутлар буенча язылган. Бүген аның карамагында 8 әлмәтле. Һәркемгә үзенчә караш кирәк ди ул. Мисал өчен, Нина Николаевна Орловага быел 95 яшь тула. Ул тыл хезмәтчәне. Социаль хезмәткәр аңа көн саен килә. Она опытная, она Ул бик тәҗрибәле, шибәр, һәр вакыт үз вакытында килә минем янга. Минем иемне җыештыра, юындыра. Бу аның эше инде. Минем теләгем Ландышка шул. Һаман шулай шибәр, ачык йөзле булсын. была такой же красивый, шустрый, быстрый. Она это действительно такая. Кемгәдер хуҗалык буенча, кемгәдер медицина ярдәме кирәк, ә кемгәдер Ландыш ханым тышкы дөнья белән тоташтыручы бердән-бер җеп булып тора. Ландыш Шәмсиева үзе бер юлы берничә һөнәрле берләштерә. Ул шәфкать туташы да, чөнки беренче ярдәм күрсәтү осталыгына ия. Коммуналь проблемаларны чишәргә ярдәм итүче юрист та, һәм мөгаен иң мөһиме профессиональ һәм бик сизгер психолог та. Все, тетя Нина, до свидания. До свидания. Приду во вторник. Хорошо. Спасибо. До встречи. Роза Салахетдинова икенче төркем инвалид. Аңа 9 ел элек инсульт булган. Сәламәтлеге аркасында ул бүген хуҗалыкны тулаем алып бара алмый. Шуңа да аның тормышында Ландыш Шәмсиева барлыкка килә. Өйдә чисталык, вакытында тикшерелеп торган кандагы шикәр дәрәҗәсе һәм һәр вакыт искиткеч кәеф. Бу аның ярдәмчесе хезмәте. Уже 3 года я одна. И вот Ландыш, она уже мне как сестра. Я ее даже... 3 ел инде мин ялгыз. Ландыш минем сеңлем кебек. Минем хәтта мәчедә аның килүен сизә. Без аны бергә көтәбез. Мин күп вакыт ятып кына торам. Ландышның сүзен тыңлыйм. Аның белән рәхәт миңа. Кәеф булмаса, менә ул килә һәм һичшиксез аны күтәрә. Көлә, сөйләшә минем белән. С ней хорошо. Вот настроения нет, она придет, она обязательно поднимет, посмеется, поговорит. Ландыш Шәмсиева Роза ханымга атнасына 3 тапкыр килә. Аның эшләре бу йортта бик күп. Менә шушы бакчаны алар инде балконда үзләре оештырганнар. Рассадалар утыртканнар һәм чәчәкләрендә күчергәннәр. Әлмәт районында көн саен йөзләгән өлкән яшьтәге кеше Ландыш Шәмсиева кебек кешеләр ярдәмендә яши. Бүген алар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Алар өчен иң яхшы бүләк. Алар көн саен өмет биргән кешеләрнең чын күңелдән әйткән рәхмәте. Шулай bir эшләп киттем, 1-2 көн эшләп әле. Ну, конечно, курыктым, куркыныч булды. Төрле кеше бар бит, төрлечә каршы алалар. Хәзер инде менә 12 ел почти ничек үтеп киткәнен дә сизми калдым. Төрле хәзер инде алар миңа үземнең туганнар сыман уже, син әзрәк соңга калсаң уже синең өчен кайгыралар, көяләнәләр, сине көтеп торалар. Һәрбер сагатыңны, көнен уже белеп торалар. Алсу Ахмаджанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бәйрәм алдыннан бәйрәм, Сабан туе Сөрән салу йоласыннан башлана. Бер көн алдан халык сөлге җыярга чыга. Бу чара күбесенчә авылларда уза. Бөгелмәдә яшәүчеләр аны шәһәрдә дә оештырган. Сабан туена сөлге җыю үзе бер бәйрәмгә тиң. Татар халкының милли киемнәрен киеп, яшь кызлар һәм егетләр урам әйләнә. Алар гармун моңына кушылып җырлый, бии, шул рәвешле халыкка кайчан Сабан туй буласын җиткерә. Сөрән салу йоласы татар халкының күптәнге гореф-гадәтләренең берсе. Ул әлеге йоланы өлкәннәр, яшьләр истә тотсын дип дәвам иттерә. Сабан туена бүләк җыюны бирнә җыю дип тә атыйлар. Бүген без Сөрән салу да катнаштык, яулык җыябыз һәр елны Сабан туе бәйрәме алдыннан. Бу эшне без үткәрәбез. Без моны бирәбез, аннары соң Сабан туйда халыкка бүләк итеп тапшырыла. Кешеләр әйбәт катнаша, теләп катнашалар, безне аңлыйлар. Матур итеп без аларны биеп, җырлап, бүләкләрен кабул итеп алабыз. Яулык җыю элек-электән килгән. Аны башлап йөрүчеләр мәдәният хезмәткәрләре. Елдагыча бу эшкә татар мәдәният үзәге алынган. Халык сөлге яулык җыючыларны һәр вакыт шатланып көтеп тора. Бүләген дә алдан әзерләп куя. Сабан туйлар мөбарәк булсын. Сезне ел сайын көтеп алабыз. Әзрәк шунда шәйләр, компотлар әзерләп, тагын килегез рәхим итеп. Самавыр кайнатып, коймаклар пешереп көтеп торучылар да шактый. Үз куллары белән түбәтәк, калфак чигеп тапшыручы осталар да бар. Җыелган яулык бүләкләрне Сабан туена алып чыгып, ярышларда катнашучыларга бүләк итәләр. Айсылу Миңнебаева, Яхин Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Узган елларда республиканың көньяк көнчыгыштагы авылларында, район үзәкләре һәм калаларында сабантуйлар башланды. Милли бәйрәм сабантуй борынгы татар йоласы. Аны ел сайын язгы кыр эшләре тамамланганнан соң үткәрәләр. Быел Бөгелмә районында ул зур кулаш белән узды. Бәйрәм мәйданчыклары һәм күргәзмәләр иртәдән үк эшли башлады. Кунакларны чәк-чәк белә каршы алалар. Бу борынгы юлам. Сабантуйга килүчеләр, авыл хезмәтчәннәре, гади бөгелмәлеләр. Бәйрәмнең шатлыгын республика премьер-министры, урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы, Милли советы рәисе Васил Шайхразиев һәм Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры Азат Кадыров та уртаклашты. Бәйрәмне тантаналы рәвештә шәһәр мэры ачты. Хәерле көн, хөрмәтле бөгелмәлеләр, кадерле райондашлар, килгән кунаклар. Сезне чын күңелдән татар халкының милли бәйрәме Сабантуй белән котлыйм. Бәйрәмнәр сезне. Сабантуйның төп геройлары механизаторлар. Төп мәйданда беренчеләрдән булып авыл хуҗалыгы җитәкчеләрен хөрмәтләделәр. Чәчү тамамлангач, авыл халкы мул уңыш өмет итә. Бар халык өчен бәйрәмдә аударыш, ат көрәше, милли уеннар оештырылды. Bu bayram bizim için büyük zor bayram. Bu bayram bizim için yine değil. Bütün millet için zor bayram. Sabantoy. Biz Sabantuy'a her yılını yeri biz bir kaşan kaldırganımız yok. Bu yıl büyük köp özgürlükler, uyuşturucu boyunca büyük zor işler başkarılgan. Büyük motor artistler çakırılgan. Kararga köngüllü, halk köp, hava şartları naşar bulmaya karamazsan da halk büyük köp Sabantoy'unu barda yaratıp verirler. Спорт ярышлары, гер күтәрү, аркан тартышу, капчык киеп йөгерү, бөгелмәлеләр ярышып күңел ачты. Гүзәл Уразова катнашындагы концерт үзенә күрә бер бәйрәмгә әверелде. Сабантуйның абсолют батыры дип Алексей Захаров танылды. Йөгерүдә Динар Галиев һәм аның квадрат кушаматлы рысагы җиңүче булды. Чабышта Валерия Султанова һәм аның биясе Дримская җиңүче булды. Барысыннан да тизрәк баганага Глеб Павлов менде. Айсылу Миннибаева, Ямияхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Язгы кыр эшләренең тәмамлануын чагылдырган Сабан бәйрәме кеше торак пунктларда гадәттәгечә аеруча җылылык һәм ихлас кунакчыллык белән аерылып тора. Ознакай районының Балташ һәм Сарман районының Күтәмәле авылларында узган батырлы, җайдаклы, күп кунаклы Сабан туй бәйрәмнәрен без дә күреп кайттык. Иртәнге онда Балташ авылының төп бәйрәм мәйданчыгы җирле халыкны, Ознакай һәм башка районнардан күп санлы кунакларны кабул итеп, күңел ачу рухы белән тулды. Бурын заманнан килгән бәйрәм. Чәчүләр биткәннән соң үткәрелә торган зур бәйрәм бу. Моны ел сайын үткәреләләр. Алдагы елныкы белән бу елныкы бер вакытта да бер төрле булмый. Ел сайын үзгәчә була. Biz үскән чакта бер төрле, менә хәзер яшьләр, балалар үскән чагында хәзер вообще икенче төрле. Мин бәләкәй чактан ук көрәш яратам карарга. Мин инде менә кичкә хәтле, соңгы Сабантуй батырына хәтле карарга яратам. Бу инде минем өчен бик матур, татар халкының иң шәп Сабантуй уеннарының берсе дип саныйм. Һәм инде иң яратып караган батырлар көрәше минем өчен бик матур бәйрәм. Хәзер ул Сабантуйны Москвада да үткәрәләр. Москвадагы Сабантуйда 2-3 ел рәткә мин катнаштым. Чаллыдагы артистлар килеп үткәрделәр. Анда безнең күрше авылдан Галиев Равил катнашты. Алар белән очраштык. Шуның өчен Сабантуй бу бөтен кешене берләштерә торган, бөтен халыкларны берләштерә торган улы бәйрәм. Үз көчләрен сынап карарга теләүчеләр традицион халык уеннары уздыра торган урында җыелды. Кунаклар капчык киеп сикерде, кашык белән күкәй тотып йөгерде, көянтә күтәреп узышты, капчыклар белән сикереп көч сынашты. Тамашачыларны аеруча туры багананы буйсындыру сокландырды. Иң югарыга менгән Рамазан Хаҗиевка төп бүләк әтәч бүләк иттеләр. Сабантуй бәйрәменең иң көтеп алынган матур һәм дулкынландыргыч милли ярышы булган көрәшдә бихисап тамашачы җыйды. Ир-егетләр үз көчләрен, җитезлекләрен һәм батырлыкларын сынады. Безнең быелгы 2026 елның баш батыры, Балташ батыры Уриев Руна Рәмисова кушалабыз. 10 ел калганым, былтыр көрәшмәдем. Быел 11-нче тапкыр булды. Бик матур булды Сабантуй. Оештыручыларга бик зур рәхмәт.
Традицион от чабышлары Сабантуйның иң мавыктыргыч вакыйгаларының берсе булды. Рөстәм Әминов үзенең аты белән чыгыш ясый һәм икенче урынга лаек була. Ничә ел чапмагандан соң атта чабырга булдым әле. 2001дә соңгы мәртәбә чапканым. Бусы яшатыйны үзем яраткан ат. Сабан туе хезмәт, шатлык һәм бәхет туе. Сарман районының Күтәмәле авылы халкы шулай дип саный. Шуңа елда әлеге милли бәйрәмгә зурлап әзерләнә. Якшәмбе көнне авыл читендәге болынга җирле халык аларның туганнары килде. Биредә яшәүчеләр өчен авыл сабан туе ул халыкның бердәмлеген, гореф-гадәтләрен һәм бай мирасын саклап калучы милли бәйрәм. Аның төп матурлыгы туган як табигате куенында, яшел аланда, бер-берсенә ихтирамлы булган авылдашларның шатлыклы тавышларында һәм милли рухының бөтенлегендә. Элек бит инде менә чәчүләр беткәннән соң инде сабан туе, хезмәт туе. Шул чәчү беткәннән соң гына була торган бәйрәм дип исемдә калган инде. Яни хәзер инде ул бик зур бәйрәмгә әйләнде инде. Бөтен кеше инде көтеп ала инде аны. Аеруча инде балалар инде. Барлык җыелучылар өчен концерт программасы чын бүләк булды. Авыл халкын һәм кунакларын үз чыгышлары белән Динара Шайдуллина һәм Илдар Ямалиев сөендерде. Мәйданда халыкның яраткан уеннары, бүрәнә өстендә капчыклар белән ярыш, баганага менү, көянтә белән һәм капчык киеп йөгерү үткәрелде. Сабан туй бөтен гаилә белән җыелып, бергә ялый түләр. Менә быел ни белән чыктык, сәүдә белән чыктык. Погода бит инде ул үзе шундый инде әйбер. Минутында ява, минутында яумый. Шуңа погода буенча бернинди сүз әйтеп булмый. Шуңа һәрбер әйбергә әзер, палаткасы да бар. Бу ялларда мәдәни мирасның чын инҗесенә әверелгән бу борынгы һәм мәңге яшь бәйрәм йөзләгән кешене туган җире өчен горурлык һәм хезмәткә хөрмәт белән берләштерде. Алия Муратова, Алсу Нуриева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.